Hayırlı kеш. Müslüm televизия тапшыруларын дәвам итә. Эфирдә бездә кунакта сәхифәсе. Авыл хуҗалыгында эшләрнең кызган чагы урып җыю бара. Шул ук вакытта инде көзге чәчү дә бара дип беләбез. Бүген төзелеш ремонт эшләрендә кызган чагы дип әйтергә кирәк. Төзекләндерү ремонт эшләрен тукталып торганы юк һәм аларның күпчелеге нәкъ менә хөкүмәт программалары кысаларында башкарыла. Бүгенге сөйләшүебездә җирлегебездә баручы эшләр, киләчәккә планнар һәм бурычлар хакында булыр. Кунагыбыз Müslüm районы башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин. Хайырлы кич, Рамил Хәмзәвич. Хайырлы кич. Сүзне авыл хуҗалыгыннан башлыйк әле. Инде бүгін әйткәнебезчә, авыл хуҗалыгында эшләрнең кызган чагы, безнең урып җыю бара, игенчеләр икмәкне югалтуларсыз җыеп алу өчен тырыша, һәм көзге чәчү дә бара. Көзге кыр эшләренә сез нинди бәя бирерсез? Инде авыл хуҗалыгы кешенең иң мөһим вакыты булган икмәкне җыю максат итеп куелды. Аллага шөкер, инде елдан-ел авыл хуҗалыгында үзгәрешләр уңаякка, бу яңа инвесторлар кирүдә, яңа үзебездә эшләп килгән крестьян фермер хуҗалыкларының да техникаларын алмаштыру. Әлбәттә инде бу юнәлештә бик зур үзгәрешләр эшләргә мөмкинлек бирде. Иң мөһиме шул, бүген әйтергә кирәк, җир белән эшләүче крестьян фермер хуҗалыклары һәм инде эре предприятиеләрнең, эре оешмаларның бүген көндә инде камил рәвештә эшне алып баралар. Быел 50 меңгә якын гектарда бер төрле культуралар чәчтек, аның 70%-ын Аллага шөкер икмәген алып бетердек. 85 комбайн эшли. Шунысы үзенчәлекле, әлеге инде менә гел шушы арыш, бодай, арпа шикелле культураны утыртсак, быел инде менә азакынчы елларны рапс шикелле, кумбагыз шикелле, шөгентер, уже әйтик, менә бу югары маржинал культуралар дип әйтәбез инде без. Төрле менә шушы культураларга күчү, әлбәттә инде ул эшләүче, шушы җирлек белән эшләүче оешмаларга мөмкинлек бирә акча эшләргә, һәм инде сыйфат белән дә югары дәрәҗәле эшне тотарга, һәм инде күбрәк табыш алырга. Чөнки нәрсәгә әйтсәң дә, авыл хуҗалыгының инде төп максаты табыш алып, файдалы эшләрне алып барырга. Шуңа күрә без инде мәтәләп торабыз, шушы 60 көн эчендә төп культураларны алып бетереп, кумбагышлар, рапслар инде безнең соңрак калына торган буларлар инде. Көз башы безнең сентябрь, ул нәкъ менә яңа уку елы башлану белән дә әһәмиятле. Безнең соңгы елларда хөкүмәтебез мәгариф учреждениеләренә, гомумән мәгариф өлкәсенә зур игътибар бирелә һәм соңгы елларда берничә мәгариф учреждениесенә ремонт ясалды. Шул ук Müslüm безгә генә күз салсак та, һәм бу эшләр әле быел да дәвам итә дип беләбез. Мәгариф ул безнең киләчәкне бәйли торган тармак. Бүген кемне тәрбиялибез, бүген кемгә нәрсәгә игътибар бирәбез, 5-10 ел, 15 елдан соң аның инде җимешен татыйбыз. Шуңа күрә менә бүген инде безнең максат бөтен мөмкинлекләр тудырып, шушы системаны камил рәвештә көйләп бетерү. Булдырылганча бүгенге федераль стандартларга туры күтәрү кысаларында, әйтик, закон кысаларында, мәгариф системаның үзенең законнары кысалары нигезендә без инде ничек кенә булса да шушы тармакны камил рәвештә эшен оештыру максат итеп куйдык. Шуннан да әйтергә кирәк, менә азакынчы елларны бик зур чыгымнар ясадык. 20-30 миллион район бюджетынан, әлбәттә әйтмим, федераль, республика бюджетларынан дип әйтмим, үзебезнең шушы чыгымнарны кертүнең без Аллага шөкер нәтиҗәсен күрә башладык. Менә бүген инде килгән кунакларыбыз да, мәктәпләрне караган укытучыларыбыз, директорларыбыз август киңәшмәсеннән соң да инде чыннан да югары бәяләр безнең бүген материал техник базаны. Шуңа күрә без инде максат куйдык, менә 5 ел дәврендә максималь рәвештә шушы материал техник базаны ныгытырга. Ул эш инде күп кенә объектларда эшләнелде. Менә быел Аллага шөкер, Карлагаш балалар бакчасын сафка тапшырабыз. Ул шулай ук сүтелеп кире җыелды. Аллага шөкер, бик матур бина килеп чыкты. Аннан авыл мәктәпләрен ремонтларга мөмкинлек булды. Менә Алла бирсә инде безнең 2нче елга Баланны кала, Шуран мәктәбе кала. Шулай әйткәндә, безнең беренче этапта бөтен мәктәпләр ремонтланып бетә торган була инде. Бу инде башлангычларга калмый, менә урта мәктәпләргә кала һәм инде 11 еллык мәктәпләргә кала. Ләкин хәзер инде күбрәк безгә шушы мәктәпләрнең эштәлегенә игътибар бирә кирәк, эшчәнлегенә игътибар бирә кирәк. Чөнки менә чыннан да мен инде бүген әйттем, безне куандыра шул, менә бу чыгымнарның нәтиҗәсе, менә быел без йомгак ясаганда да мин югары бәяләдем. Бүген әйтик, югары балаларга берәм дәүләт имтиханы бирү булсынмы, олимпиад хәрәкәтендә катнашулар булсынмы, башка менә грантлар форматында катнашулмы, чыннан да бик каты активлык булды. Балалар да югары күтәрә. Бу инде менә шушы безнең мөгаллимнәрнең сыйфатлы эш дәрәҗәсе дип саныйм мин.
Бүген инде менә аңа без инде игътибар биреп, чыннан да нәтиҗәсен күреп. Менә хәзер инде безгә әлбәттә күбрәк инде менә бу әхлаки якка игътибар бирә кирәк. Тәрбия мәсьәләсенә игътибар бирә кирәк. Чөнки нәрсәне әйтсәң дә безнең максат, менә бөтен эшләгән эшебезнең нәтиҗәсе шушында туып үскән яшьләребез шушында үз бәхетен табырга тиешләр, шушында эшләргә тиешләр, шушында кайтырга тиешләр, шушында нидер яңа структуралар тудырып, бизнес структура тудырып, ничек табса җирлекне күрсәтергә кирәк. Менә безнең төп максат шул. Шуңа күрә ул теге мәгарифнең теге төзекләндерү, ул әлбәттә нидер тармак төзекләндерү, ул безнең киләчәгебез. Шуңа күрә без менә шуны һәрберебез уйлап, һәрберебез шуңа битараф булмыйча катнашып эшләсәк, ул вакытта инде әлбәттә аның нәтиҗәсе булыр. Шул хөкүмәт программалары нигезендә безнең мәдәният йортларында яңа күлмәк кия бит әле. Менә быел Татбүләр мәдәният йортында ремонт барды. Һәм ул шушы көннәрдә ачылырга тиеш дип беләбез. Менә бүген инде безнең 40-ка якын президент программасы эшләп килә. Ул инде төрле яшәү тармагында теге яшәү рәвешен камилгә, уңаякка үзгәртүгә юнәлтелгән программалар. Чыннан да монда бер өлеше федераль бюджетта бара, но төп өлеше әлбәттә республика бюджетында. Менә рәхмәт президентыбызга, ул бер әйтүгә без шул хәтле өйрәнеп беттек бу әйберләргә. Менә бу ремонтларга кай вакытта біз инде ваграк, мәсәлән, объектка даже ачырга бармыйбыз. Мәсәлән, әле менә бер көнне генә сөйлиләр, бер губернатор сөйли, менә ел дәврендә без 6 ФАП ачтык дип улукка бер губерниянең җитәкчесе сөйли. Без бүген 1 ФАП, 2 ФАП бер районга ачабыз. Менә бу 40 программа кысаларында күпме мәктәпләр ремонтланды, яңа биналар төзелә. Хәзер менә әйтик федераль программага кирип киттек, балалар бакчалары, мәктәпләр, менә безнең мәсәлән Карлыгач балалар бакчалары. Алар бөтенесе яңа объектлар. Без аңа бик тиз өйрәндек. Марибулер объектлары. Алар Үрәзмәт авылында төзелде, Рушшуган авылында төзелде яңа мәдәният йортлары. Алар бит һәрберсе 1 миллион, 2 миллион түгел. Алар 5-шәр, 10-ар, 20-шәр миллион тора торган объектлар. Мәсәлән, Карлыгач балалар бакчасы ул 150 миллионнан артык. Аның әйтү генә җиңел. Шуңа күрә алар әлбәттә бүген менә бу кешенең яшәү ягын уңаякка үзгәртелгән, юнәлтелгән программа. Шул кысалар нигезендә без менә шунда мәдәният йортларына да игътибар бирә башладык. Әлбәттә шиклештербез күп. Менә быел инде Татбүләрне ачырбыз. Әле 20-гә якын мәдәният биналарын ачу кирәк, ремонтлап эшләргә кирәк. Ләкин инде төп максат әлбәттә кеше булу кирәк инде монда. Кеше булу кирәк, кешене югалтмаса кирәк. Шуңа күрә мәдәни үзәкләр булырга тиеш, халык инде актив булырга тиеш, кая булса җыелырга тиеш. Шуңа күрә инде бу киләчәктә дәвам итер. Моңа бөтен мөмкинлекләр бар, нәрсәсе куандыра. Әйткәнемчә, менә һәрбер эшнең бит нәтиҗәсен күрәсе килә. Конкурсларда катнашу булсынмы, авыл концертлары булсынмы, менә бу әйберләр булуы әлбәттә инде безне тагын да менә бу юнәлештә эшләрне яхшырак үзгәртергә этәргеч булып тора. Рамил Хәмзович, безнең халыктан килгән берничә соравыбыз бар. Менә шул кайбер авылларда бар ут юклык азарланучылар бар әле, кайбер авылларда һәм шул ук мәдәният йортлары, ФАПлар юк дип әйтүчеләр дә бар. Бу мәсьәләгә ничек ачыклык кертеп үтәбез һәм гомумән алар мондый сораулар белән кемгә мөрәҗәгать итә ала? Беренчедән бер әйберне белергә кирәк. Менә без матурлыкка, яхшылыкка бик тиз өйрәнәбез. Чыннан да бүген карасак, бүген инде чагыштырсак Мөслим белән авылларны, әлбәттә алар җир белән күк арасы, Мөслимне Казан белән чагыштырсак җир белән күк арасы. Шуңа күрә әлбәттә кеше яшәгәндә инде үзенең мөхитен уңай итеп күрәсе килә. Бөтен җир камил рәвештә мәктәп ремонтлансын, балалар бакчасы ремонтлансын, клуб ремонтлансын, бөтен әйберләр ясалсын дип уларны күз алдына килә. Ул дөрестер дә инде. Ул финанс ресурс дигән әйбер бар, мөмкинлекләр дигән әйбер бар. Менә булар әлбәттә безне күп вакытта, кайбер вакытта артка этәрә. Бүген инде Аллаһка шөкер менә үзара сан проекты кысалары булсамы, бер яктан ул халык акчасы, икенче яктан бит дәүләт өлеше бар. 1 сумга 4 өлеш арттырып кайта. Дәүләт өлеше. Аны әлбәттә дәүләт программасы итеп карарга кирәк бүгенге көндә. Ләкин халыкның битараф булмау, менә бу катнашу безнең чыннан да авылларыбызны үзгәртергә уңаякка мөмкинлек бирде. Утлар янды, юллар ясалды, башкасы эшләде. Ләкин менә 5 ел элек салынган гравий юл әлбәттә ул бүген яңа аны ремонтлау таләп итә. Чөнки ул мәңгелек түгел бит инде. Аның даже асфальт юлы 4-5 елда уже таушалып яңа түшем таләп итә. Шуңа күрә ул тормыш бара инде ул. Ул кай вакытта утта янмый, кай вакытта мәдәният йорты ачылып китмей, кай вакытта ремонтта җитеп бетмей. Шунда монда нәрсә әйтәсе килә? Беренчедән инде һәрбер тармакның үзенең комплекслы планы бар. Мәсәлән, мәдәният өлкәсендә, мәгариф өлкәсендә, яшьләр сәясәтендә. Булар инде шулай поэтапны әкрен генә мөмкинлеккә чыгып, финанс ресурслар килгән саен улар әкрен генә ремонтланып барыр инде. Менә бу көндәлек рәвештә мәсәлән юллар буенча проблема килеп чыкса, утлар булса, әлбәттә Мысыр инде авыл җирлек башлыклары контрольдә торырга тиеш. Үзебезнең махсус шушы объектларны карап торучы безнең подрядчик дибез инде без бүген көндә шушы конкурс кызалары нигезендә эшләүче подрядчиклар әлбәттә карап бетергә тиеш. Моңа инде халык битараф булырга тиеш түгел. Беренчедән безнең менә әйтик халык контроле, народный контроль дибез инде андый мөмкинлек бар. Кайнар линия бар. Безнең халык азрак сабыр. Бер яктан ул әйбәт, икенче яктан, җитәгә әйтәләр бит, җыламаган балага сүз кибермиләр. Кай вакытта белеп тә бетереп булмый, авылда нинди проблема бар. Акчам да бар, мөмкинлекләр дә бар, ләкин бүген шул подряд оешмалар җитешәлми.
юллар салырга. Менә мәсәлән бүген МОС оешмасы. Бу бирү районга. Бик каты теләсәк тә без аны 4-кә, 5-кә бүлсәк тә ул җитми ул мөмкин дә. Или шул утлар белән чагыштырса бер оешма мөмкин дә утларны карый мөслим утлары. Төзекләндерү бинасы. Безнең бүген конкуренция юк. Конкуренция юк, ул нәрсә белән бәйле, кеше белән бәйле. Менә әйттегез бит, клублар ябыла, мәктәпләр ябыла. Без япмыйбыз аны. Менә кайбер авылларда әниләр, әтиләр балаларын алып бетерәләр дә, анасын әбиләр, бабайлар мәктәп ябылды дип башлап утыралар. Без ничек анда балалар булмагач, мөгаллимнәр булмагач бүген. Мәсәлән, бүген фельдшер авылга фельдшер кайтмый. Аны Казан баласы кайтмый инде, Симәк авылына яисә Варашбаш авылына кайтып, онда эшләми ул. Анда әлбәттә шушы авылда туып үскән, үз авылын яраткан, үз халкын яраткан кеше кайтырга тиеш. Чөнки авыл тормышы әлбәттә ул ниндидер бер ватанпәрвәрлек сорый, ниндидер җирлекне ярату сорый. Әгәр дә улай бер булмаса, без җирлек өчен хезмәт итмәсәк, әлбәттә ул җирлекнең киләчәге юк. Менә әйтәсе килә, безнең инде беренче җиратта яшьләр шәхси йортларны саласы килә инде. Бу теге әйтик яхшы күренеш, аларның омтылыш булуы. Безнең инде бүген төрле программалар эшли, ләкин алар бик аз финансирование килә инде. Менә әйтик авыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләүче һәм социаль структурада эшләүчеләр өчен без инде АПК программасы дибез. Шуның кысаларында инде бер елны бик күп бирәбез. Менә мәсәлән былтыр 50 миллион гына акча кайтты. Быел ул 3 миллион кайтты. Нәрсә ул 3 миллион ул 3 кешегә бирү дигән сүз. Бүген чиратта 150-га якын кеше тора. Әлбәттә без аның ул акча кайтса, без аның бер юлы бөтенесен дә канәгатьләндерерлек. Ләкин әйткәнемчә, теге район бюджеты белән генә бу әйберне хәл итеп булмый. Моңа әйтик республика федераль программа. Менә безне инде куандыра шул, менә хәзер федераль развитие сельских территорий дигән федераль программа тормышка ашырып килә әкрен генә. Шушы кысаларда мөгаен инде без өметләнәбез, тораклар белән тәэмин итүгә дә юнәлеш ниндидер мөмкинлек ачылыр дип уйлыйбыз. Чөнки бүген әгәр дә ниндидер дәүләт, даже бүген республикада кеше җитми. Федераль программа кысаларында ниндидер бер ярдәм этәргеч булса, ул вакытта йортлар салып булыр. Авылларда, әйтик, олы авылларда йортлар яшьләр салып шунда әгәр дә калсалар, чөнки бүген йортны мөслимдә салдым ди. Әйтик, Иске авылда салдым ди. Или мәсәлән, Казанда салдым ди. Бар шул чыгым кирәк. Ләкин аны Казанда сине иштә кыракыбатрак сатсаң да, салмасаң да, ул монда аны хакы икенче. Шуңа күрә әлбәттә яшьләр инде салса да, ни алсалар да, квартира алсалар да, алар инде шәһәрдән изләр, чөнки аның капитализация икенче. Шуңа күрә безгә ничек табылса менә бу дәүләтнең ярдәме кирәк була. Булай без инде быел Алла бирсә 8 квартирлы социаль ипотека йортын башладык. Өметләнеп торабыз 2нче елга 2 йорт салырга 18 квартирлы берсеннән арендный жилье дигән программа. Менә яшьләребез кайтып шунда торып эшләп китер. Без инде август компаниясе белән моны эшләргә ниятлибез. Аның бөтенесен август алмый. Киләчәктә может мөмкинлек булыр менә яшьләребез, табиблар, укытучылар, башка кешеләр кайтса шуны арендага алып яшәп китәргә. Үзебезгә калганда инде без бүген яшь специалистларга, ниндидер белемле белгечләргә җирне бирәбез, аларга мөмкинлек бирәбез йортлар салырга. Менә Яңарыш микрорайонына бүген Аллага шөкер юлын да эшләп бетерә алдык. Грави юлы булса да, газы да кирде, Аллага шөкер, уты да кирде, суы да кирде. Практически бүген бөтен инфраструктура белән тәэмин ителгән микрорайон. Хәзер инде менә Алла бирсә, 2нче елга без күчеп барабыз. Теге күп балалы гаиләләргә биргән җиргә 100 участок былтыр бирелде. Быел тагын бит 20-гә якын участок бирәсе бар. Аны инде генпланны көйләп бетергәч аны биреп бетерәбез дип торабыз. Шушында без проектирование газ башладык. Әгәр дә газ проектирование булса, юлларны шул якка юнәлтсәк, аларга да ниндидер бер этәргеч булыр инде йортлар салырга дип ниятләп торабыз. Рамил Казович, киләсе елда Россия Федерациясының татарлары Сабантуй мөслимдә узачак. Бүгеннән үк инде әзерлек эшләре бара Сабантуйга, күләмле эшләр кыяшлыкта башкарыла. Гомумән бу яңа Сабантуй мәйданы, яңа мәйдан нәрсәсе белән үзенчәлекле булачак? Беренчедән инде нәрсә әйтергә кирәк, ул безнең өчен бик югары дәрәҗә булды инде Федерация Сабантуй, без аны бөтен сорап алмадык. Районның социаль инфраструктураның үсеше, әйтик, мөхите уңай булуы, әйтик, кайсы яктан гына карасак та, менә безнең эшләгән эшләрне хуплау президентыбыз тарафыннан, Татар Конгрессы тарафыннан ул әйбер күрелде һәм киләсе ел бит инде ул юбилей елы, Татарстанның, Таистарның 100 еллыгы. Шуңа күрә 2 зур чара булачак бу татар белән бәйле. Беренчесе федераль шәһәр Сабантуйы, ул Мәскәүдә үтә торган була. Анда бөтен Россия күләм татарлар җыелып шәһәр дәрәҗәсендә үткәрә торган. Икенчесе авыл федераль Сабантуй, ул мөслимдә. Әлбәттә бу безнең өчен дә бик югары бәя бирү һәм инде шуннан да әйтик бездән бик күп эш һәм көч таләп итә торган чара була торган була инде. Шуңа күрә без инде бер яктан бик куркып кына алдык моны, чөнки әлбәттә бик күп эшләр эшләргә кирәк. Ләкин бу әлбәттә җирлек тагын үсешенә тагын бер этәргеч булыр дип торабыз.
Biz инде былтыр эшли башлаган идек яңа майданчык. Без инде ул хатыктагы тиз эшләр без уйламаган идек. 2 ел, 4 ел, 5 ел эчендә без аны эшләп, киләчәктә Сабантуй шунда күчер дигән максат белән башлаган идек без. Чөнки нәрсәгә әйтсәң Нурлаин паркында алып барган Сабантуй, ул мәйданга инде 40 ел, бары тора-бара аны яңартуны уйларга кирәк иде. Ну, менә бу Сабантуй безгә инде этәргеч бирде. Яңа эшләр эшләргә, менә бүген Аллага шөкер амфитеатр, 5000 урынлык амфитеатр төзелә. 1000 ярымлык амфитеатр төзелә. Алар инде югары сыйфатлы дәрәҗәсе белән алып барыла инде. Әлбәттә бик күп эшләрчесе бар әле ул мәйданда. Но нинди генә зур чара уздырсак та, концерт булсымы, федерация Сабантуйга киләчәктә ул фестиваль мәйданы форматында киләчәктә эшләр дип без аны өметләнеп торабыз инде. Аннан тыш өстәмә юллар эшләнелә. Әрәмәне җыештырдык. Менә мин бик зур рәхмәт итәсем килә шунда менә оешмаларга, предприятиеларга, коллективларга, даже ветераннарыбыз да битараф волонтерларыбыз чыгып бик зур хезмәт куелды. Менә бүген Аллага шөкер, менә шушы Сабантуй мәйданындагы эшләнеп чыккан әрәмә, ул бүген шундый лесопарк форматында ясалган мәйданчык әйләнеп килә. Исән менә бүген анда асфальт җәюләр эшләре бар әле. Атназаган алабышта тамамларбыз дип торабыз. 4 километр артык юл гына салынган, асфальт юлына салыначак. Ул инде мөселманнар өчен тагын бер ял урыны, күләгәдә утыра торган шундый бер махсус урын булыр дип инде без өметләнеп торабыз. Шуңа күрә әлбәттә юллар төзелеше дә булыр дип торабыз. Яңа юллар да барырга килер мөселман өчен Сабантуй мәйданчыгына да булыр. Юлларын да түшәп, объектлар эшләп, шуңа күрә инде ул безнең өчен бер өстәмә районга тагын бер инвестициялар дип өметләнеп торабыз. Чөнки әле безнең эшләгән эшләргә тагын өстәмә сораган акчаларыбыз бар. 2нче елга әле булыр безнең бизнес структуралары алар эшләргә дә өйрәнергә. Бүген кемдер ашатырга, йоклатырга, такси белән йөртергә, менә ул киләчәктә менә бу инфраструктура эшләргә тиеш. Ул ниндидер бер матур бер картинка булып кына торырга тиеш түгел. Шунда киләчәктә менә бу төзелгән әйберләр ул монда халык өчен хезмәт итәргә тиеш. Төрле менә килгән кунакларыбыз, менә бүген Аллага шөкер Акбайдан барсак, көн сайын инде бер автобус килә. Җәлилдән, Азнакайдан, Леногорскидан, Бугылмәдән менә аларны инде әлбәттә безгә кабул итеп, алар белән эшләргә өйрәнергә кирәк инде. Аннан Рамил хәзер бүген менә мөселман урамнарында тротуарлар эшләнә, асфальт җәйдә. Бу да шул Сабантуйга әзерлек максатыннанмы? Biz бит инде ниндидер чарага дип эшен эшләмибез. Без инде менә минем команданың төп максаты шунда кешегә уңайлык тудыру. Заманча эшләү. Бер яктан менә мәсәлән бүген бордюрование ясыйбыз урамнарда. Кайбер кешедә инде әлбәттә ул канәгатьсезлек тудыра. Чөнки кайда теләде машинасын куйды, кирде, чаракка чыгып китте, чарактан мөмкинлеккә тудырга тиеш җәяүлеләр өчен дә, машиналар өчен дә. Беренче ярдә җәяүлеләр өчен. Чөнки кеше күбрәк җәяү бирергә тиеш. Бүген Аллага шөкер мөселман бер башына, икенче башына 15 минутта барып җитеп була. Шуңа күрә тротуарлар салу, өстәмә утлар кую, яшеллек бирү беренчедән шул җәяүләргә. Ну инде шул форматта әлбәттә инде машиналар өчен дә мөмкинлекне тудырга кирәк, иминлекне тудырга кирәк. Шуңа күрә менә бу беренче ярдә беренче 5 урамны эшлибез. Тагын менә 4 урамга максат куйдык елазана хәтле кешеләргә, өстәмә светофорлар куеп, җәяүләр өчен юллар ясап, өстәмә утлар ясап, менә буларны без инде эшләп җирлегебезне ниндидер иске мөселман дибез инде, иске мөселманны матурлап культура рәвештә эшләп бетергә тиештер инде. Менә юллар дигәннән исәнсевкә безнең асфальт юл кирдек, һәм инде иске Сәйд белән Сики арасында да эш бара дип беләбез. Әлегә күләмле эшләрнең бер өлеше нәкъ менә милли проектлар нигезендә башкарыла. Гомумән киләсе елларда нинди юнәлешләрдә кайсы юллар ремонтланачак дип күздә тотыла? Юл төзелешенә килгәндә, чыннан да инде ул мин аңа бик зур рәхмәт итәсем килә дәүләт җитәкчелегенә, президентыбызга, хөкүмәт җитәкчелегенә, юл транспорт җитәкчесенә Ринат Сафинга. Чөнки чыннан да без тыгыз элемтә эшләп, ел саен азакынча 3-4 ел эчендә 500-600 миллион сумлык эшләр эшләде. Бу башка сыятырган түгел. Мәсәлән, быел Сикегә сала торган юл 180 миллион тора. Мәсәлән, Торуш авылы булсынмы, Сәйит авылы булсынмы, Тотбүләр авылларына эшләгән юлларыбызны үрәзмәт, алар һәрберсе 100 миллион тора торган юллар. Бер яктан күп шикелле, ләкин нишләтәсең, аның хакы шулай булгач, беренче шәп булмый. Шуңа күрә аннан тыш әле безнең региональ юллар. Менә әле Искәчрик 4-5 еллык Чаллы юлы нинди иде. Актаныш юлы нинди иде. Менә әле мин килеп эшли башлаган елда гына улуклап дорожникларны куйган баннерга мине бик каты сүгеп кемдер бер язып әйткән иде. Минни өчен әйтәсем килә, азрак сабырлык кирәк.
Бүген берәүдә баннерга язып китмей, карар, безнең юллар яхшы дип. Без аңа өйрәнәбез, чөнки ул чыннан да шулай булырга тиеш, ул юллар яхшы булырга тиеш. Әгәр юлларыбыз булса, авылларыбызга ниндидер инфраструктура булса, кеше кайтыр иде, кеше яшәр иде, кеше эшләр иде. Шуңа күрә менә ничек кенә булса да, без инде менә депутатлар белән очрашканда да, дәүләт җитәкчеләре белән очрашканда күбрәк шушы әйбергә игътибар бирәбез. Чыннан да авылларның юллары булырга тиеш. Бүген чөнки дөнья икенче. Шуңа күрә менә Сәйд юнәлешендәге юл инде ул безнең чын революция булды инде ул. Дип әйтергә кирәк. Аллага шөкер, быел менә Актаныш границасына барып җиттек без. Инде менә бишка әйттем инде, хәзер менә кул белән икараны таштырып дөрсәк, ансыйдан Актаныш безнең як түгел. Без инде федераль юлга чыгып бетәбез. Ул юнәлештә практически безнең инде юллар эшләп бетә. Алла бирсә безнең октябрь белән үрәзмә тарасы кала. Ул юлны эшләп бетерәсе, Актаныш юнәлештә иң авыр җирләр бар безнең менә усы тирәсе, һәм Бикмәч тирәсе 2нче елга кала инде ансыз усы тирәсен бу ел эшләйбез Алла бирсә. Карамал тирәсендә юл эшләнелде, 1 километр эшләнелә. Асфальт белән асфальт түшәү өчен анда менә федераль националь проект кысаларында эшләнелде. Аллага шөкер, рәхмәт, аңа да керә башладык. Шолы юнәлешендә юллар эшләде. Шуңа күрә менә бу крупны без инде Алла бирсә битеребез дип ниятләп торабыз шушы елларны. Менә Шолы юлына да 2 ел эшләнергә тиеш иде. 1 елда Татарстан белән сөйләшеп, без аны 1 елда эшләп, матур итеп эшләп куйдык. Бүген Аллага шөкер, Шолы юнәлешендә бик яхшы юллар белән чыгып китәбез. Киләсе юнәлеш инде безнең менә бу Азнакай юнәлеше булырга тиеш. Шунда ул якта бик юллар җимерелеп килә. Быел менә проект эшләрен эшлибез. Төп юнәлештә шул юлга китәр дип. Аннан тыш инде Наратасына проект эшлибез. Ул 2 ел менә безнең проекттан эшләнеп беткән, ләкин согласование менә бу теге нефтепровод белән согласование эшләре бик авыр бара. Исән-имин шуларны эшләп бетерәсә, ул авылларга да юллар булыр. Менә безнең максат хәзер менә бу юнәлештән эшләп бетергә, Азнакай, Актаныш, Шоллы, Әлмәт. Ondan sonra da avullara kirə başlayır. Mesela şu metre yönəlişi bulsun, Muxan yönəlişi, уже менә кече авылларга kirə başlara кирәк безгә. Шу район yönəlişləri булса, менә киләчәктә максат шушы юлларны эшләп бетергә. Ondan тыш мин менә бик зур теге үземә бурыч итеп куйдым, президентка да мөрәҗәгать әзерләдем. Алла бирсә шушы көннәрдә керсәк, мин инде Мөсимнең объездной юлын ясыйсым килә. Чөнки нәрсәгә әйтсәң дә, хәзер инде икътисадның тотрыклыгы менә үсеш бирде, техника бик күп йөри башлады Мөсим өчендә. Киләчәктә без инде Мәлләдән Әлмәт юлына чыгып, Әлмәт юлыннан Азнакай юлына чыгалсак, без бик күп җиңеләйтерик Мөсимнең менә бу ичке тик югары танышлы тик йөкле машиналарны йөртүне туктатырга мөмкинлек бирер. Менә буларны эшли алсак, әлбәттә ул тагын да безнең яшәү рәвешенә якын үзгәрә. Шуңа күрә әлбәттә юл төзелешен тукталмас, киләчәктә дә барыр, Мөсим өчендә дә булыр. Әле менә бу яңа объектларга төзелеп, бассейн дибез, башка дибез. Менә буларга да менә шушы федерация мантыйксаларында әле бу эш инде Алла бирсә дәвам итеп торабыз инде без. Рамил Хамзович, Мөслимдә рухи әхлакый үсеш юлы бара инде, әлеге ел кысаларында байтак кытан эшләр башкарылды. Ел дәвамында тагын нинди эшләр планлаштырыла? Ул инде рухи әхлакый ел дип без аны игълан бирсәк тә, әлбәттә инде без максат итеп куймадык 1 елда эшләргә дә онытырга. Безнең инде максат бу юнәлешкә игътибарыбызны арттырырга. Шуңа инде без махсус программа кабул иттек 5 еллык. Аның кысаларында инде төрле грант системаларын керттек. Күп гаиләләр, күп балалы гаиләләр белән эшләү, өлкәннәр белән эшләү, яшьләр белән, мохтаҗлар белән эшләү. Шуңа күрә теге ниндидер бер юнәлештән генә мин инде теге атап әйтәсем килми. Монда бөтен тармакта эшләргә тиеш. Мәгарифтә, мәдәнияттә, яшьләр сәясәтендә, сәламәтлек саклауда булсынмы, авылларның яшәеше булсынмы, иганәчелек булсынмы, волонтерлык хәрәкәте булсынмы, тәрбия мәсьәләсе булсынмы, бер-беребезгә мәрхәмәтлелек булсынмы. То есть әйтәсем килә, кайсы гына тармакны алсак та бу шушы рухи әхлакый ел белән бәйле. Безгә бер-беребезгә елмаерга өйрәнергә кирәк. Безгә бер-беребезгә сәлам бирүне өйрәнергә кирәк. Бер-беребезгә яхшы мөгамәләдә булырга кирәк. Бер-беребез турында сөйләүне бетерергә кирәк. Без яхшы яктан күрергә тиеш. Без начарлыкны күрергә тиеш. Без яхшылыкка омтылып яшәү. Менә максат кеше шушы матур, гүзәл тормыштан шушы гүзәллекне күреп яшәү. Әгәр дә без шушыңа мөмкинлекне биреп кешегә этәргеч бирәлсәк, ул вакытта Аллага шөкер ниндер эшләгән эшнең бер ние булыр, күренеше булыр. Чөнки болытның да файдасы бар. Болыт та кирәк тормышта, кояш та кирәк, яңгыр да кирәк, һәр нәрсәнең үз урынына кирәк. Шуңа кеше тормышта да әгәр дә күбрәк теге бер-беребезгә мәрхәмәтле булсак, бер-беребезгә игътибарлы булсак, балаларыбызга дөрес тәрбия бирсәк, аларга инде Алла Тәала хидият бирсен, дөрес юнәлештә эш барса, әлбәттә җирлегебез дәвам итәчәк яшәү. Шуңа күрә бу әлбәттә нигез
Шушы кысаларында без төрле проектлар эшләдек. Аллаһка шөкер, моңа инде акча да җәлләмибез. Бүген төрле программалар, грантлар системаларын бирәбез. Менә Аллаһка шөкер, укытучылар белән эшләгәндә дә, башкалар белән эшләгәндә дә максат ничек тегенә булса да, менә бу эшне инде дәвам итәргә. Бер ел кысаларына туктамасын иде. Шуңа инде монда әйткәнемчә, халыкта, әйтик, дин әһелләре дә, җитәкчелек тә, килгән кешеләребез дә менә шул Мөслим кодексын алсак та, шушы кыса әлбәттә инде теге 15 пункттан гына тора торган ниндер кагыйдәләр булырга тиеш түгел, ә безнең тормыш кагыйдәсе булырга тиеш инде. Без менә ничек гаилә аныклыгы, менә шушларга игътибар бирсәк, ул вакытта инде мин уйлыйм, җирлегебезнең киләчәге булыр дим. Рухи әхлакый үсеш дигәнне бүген җәмгыять мәчетеннән ерак түгел, хәләл үзәк төзелеп килә. Менә бу хәләл үзәк нинди форматта эшләячәк? Ул инде махсус проект кысаларында ул дәвам ителә торган шушы җәмгыять мәчетенең инде бер дәвам проекты, аның инде һәрбер мәсәлән дәүләт дин бит инде ул дәүләттән аерылган, алар инде үзенең шушы кешеләрнең биргән иганәсе белән һәм башка ресурс белән яшәргә тиешләр инде. Аның зарплатасы бар, ул битеге мулла кеше тоже икмәк ашый, аның тоже балалары бар, аларга тоже зарплата бирә кирәк. Шуңа күрә күбрәк инде аның максаты менә бу әйтик һәрбер элек булган һәрбер мәчетнең, һәрбер шушы дини үзәкнең үзенең махсус коммерция өлеше булган. Менә бу да шуның шикелле эшләр торган бина булыр дип торабыз инде. Максат беренче этажында инде шушы сату, сәүдә юнәлеше булса, икенче этажында инде киләчәктә төрле чаралар уздырырга, ифтар, никах, мәҗлесләр уздыра торган кафе форматы булыр дип инде без аны күздә тотабыз. Шуңа күрә инде исән-имин эшләр бетелсә, ул инде шәхси акчага төзелә, дәүләт акчасына төзелми. Аллаһка шөкер, нәрсәсе куандыра. Менә үзебезнең җирлегебездә шундый киң күңел кешеләребез бар. Мәсәлән, аны әйтү генә җиңел, бүген анда 15 миллион сумлык уже акча кертелгән аңа. Бу ел инде максат менә аның тышын эшләп бетереп, икенче елга инде эшен эшләп бетереп, инде сафка бастырырга дип торабыз. Рамазан аена булырмы? Инде Алла Тәала җиңеллек бирсен эшләп чыгарга, һәм инде үзебезнең шушындай киң күңел кешеләребезгә мөмкинлек бирер шушы иганәчелектә тагын үз өлешләрен кертергә. Алла Тәала инде үз рәхмәтеннән калдырмасын аларны. Рамил Хәмзович, бүгенге сөйләшүдән файдаланып, бәлки халыкка, райондашларыбызга әйтер фикерләрегез, җиткерер тәкъдимнәрегез бардыр. Бер яктан инде без мактанырга да яратабыз, кайбер вакытта инде без теге яхшы якны күрсәтергә тырышабыз, ләкин тормыш булгач төрле чак була. Авыр чаклары да була, җитешмәгән чакларыбыз да бардыр. Кемгәдер эшләгән эшебездә ошамаган юнәлешләр дә бардыр. Чөнки дөнья булгач төрле чаклар. Бөтен кешегә ярап та бетеп булмый. Чөнки менә ике күрше бер юлда яшәсә дә, берсе кызыл төс ярата, берсе зәңгәр төс ярата. Шуңа күрә берсенең түбәсе кызыл төстә, берсенең зәңгәр төстә. Ул тормыш ул. Шуңа күрә бездә инде менә әгәр халык очрашуларда булганда актив булып, менә безгә инде шушы сорауларны күбрәк бирә кирәк, үз өстендә аны калдыра кирәк. Кемгәдер ачу тотып, нәрсәләр канәгать түгел дип барырга тиеш түгел. Нишләтәсең? Бөтен кеше ярап бетереп булмый. Шуңа күрә кайдадыр инде әйтик, урыс әйткәндә жертва итәргә кирәк инде. Кайдадыр нәрсәне югалтырга кирәктер, нәрсәне табыр өчен нәрсәдән югалтырга кирәк. Шуңа күрә әлбәттә монда уртак диалог булырга тиеш. Бер-беребезне ишетеп, тормышны алып барырга кирәктер инде тормышта. Аның өчен әлбәттә мөгаллимә. Аллаһның бер рәхмәте, безгә Аллаһ Тәала тел биргән, зиһен биргән, сөйләшү мөмкинлеген биргән, аралашу мөмкинлеген биргән. Менә ничек җәмгыять булып яшибез. Авылларыбызда бүген инде үзгәрешләр. Рәхмәт, менә бүген инде мин зур рәхмәт әйтәсем җирлек башлыкларына, шушы социаль инфраструктурада эшләгән җитәкчеләребезгә, укытучыларыбызга, культура работникларына, менә медицина работникларына. Алар инде чыннан да үз җирлегенең патриотлары. Нинди генә эш булса да, бүген кирәк икән алар җырлыйлар, иртәгә алар тырма күтәреп эшлиләр, берсегә көрәген эшлиләр. Менә Аллаһка шөкер инде. Кемдер инде әйтер, менә шулай инде авырдыр, ләкин Аллаһка шөкер бөтенесе елмаеп эшли. Менә бүген Карлыгач балалар бакчасын сакка бастырабыз. Бүген бөтен мәгариф хезмәткәрләре балалар белән чыгып анда эшлиләр. Чөнки ул безнең өчен кала бит ул. Аны бере дә күтәреп китми. Ул миңа да кирәкми, ул бөтенебезгә кирәк. Чөнки анда безнең балаларыбыз йөри. Менә шушыны аңлап эшне алып барсак, әлбәттә безнең киләчәгебез бар. Менә безгә иң мөһиме шушы торыклыкны сакларга. Менә шушы булган инфраструктураны сакларга. Әлбәттә аның өчен инде безгә бердәмлек кирәк. Шушы алып барган сәясәтне саклау кирәк. Шушы иминлекне саклау кирәк. Аның өчен дөрес этик юнәлеш кирәк, аңлашып эшләү кирәк. Менә бүген президентыбыз алып барган дәүләт җитәкчелеге алып барган сәясәтне саклап кара кирәк. Алда зур сәяси чаралар, сайлаулар. 8 сентябрь көнне инде без дәүләт советына депутатлар сайлыйбыз. Кемдер әйтергә мөмкин, безгә сайладылар, ләкин бүген менә без депутатлар белән очрашуда да үзебез сорауларны күтәрәбез. Аның күбесе ачы сораулар, ләкин аны бүген бирергә кирәк. Менә анда очрашырга кирәк, сөйләшергә кирәк. Ләкин берәй онытмаска кирәк. Бүген тик акырып-бакырып ниндер популистик фикерләр сөйләп кенә түгел, ә мөмкинлектән чыгып
Шуннан да дөрес юнәлешне бирә кирәк. Шуңа күрә әгәр дә без дөрес кешеләрне сайласак, фикерләп, уйлаган, тәҗрибәле кешеләрне сайласак, саклап калсак шушы сәясәтне, әлбәттә киләчәге бар. Югалту бик тиз. Югалту бик тиз. Шуңа күрә менә безгә иң мөһиме менә бу алып барган сәясәтне хуплау, алып барган эшне хуплау. Нәрсәләр шамый икән, аны үзендә тора кирәкми. Килергә кирәк, әйтергә кирәк, сөйләшергә кирәк, очрашырга да әйтергә кирәк. Менә шушыларны күздә тотып, мин инде барлык халкымны беренче чиратта инде шушы чарага чакырып калам. Актив гражданлык позиция белән килеп үзебезнең тавышларыбызны бирә кирәк. Бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк. Аллага шөкер, алда бик зур эшләр тора, бик зур чараларыбыз тора. Аның өчен инде безгә Алла Таала җиңеллек бирсен, шушы эшләрне эшләп чыгарга кирәк. Тагын да җирлегебез, авылларыбыз, мөслимебез тагын да гүзәлрәк булсын. Аның өчен инде бердәм хезмәт кылырга кирәк. Һәрбер кеше үз эшендә, үз урынында тиешле дәрәҗәдә үз вазифасын үтәсә, ул вакытта безнең тормышыбыз камил һәм яхшы була. Шуңа күрә аның өчен дә барыбызга саулык, сәламәтлек телисем килә, хәерле еллар телисем килә. Киләсе очрашуларда, сөйләшүдә дә без инде үзебезнең алып барган яңалыкларын шулай җиткерә торган булырбыз. Киләчәккә өметләр, ниятләр аклансын дип Рамил Хәмзә әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бездә кунакта Мөслим районы башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булабыз.